أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Din degan söz bu bilgili bir Allah'a Teala koşkan tırmış rəvişi bilen yaşaw degan söz. İman degan söz bu bizge görünmegen lakin Allah'a Teala haber etken әйберләргә ышану degan söz. Әгәр iman bilen dinning ikisini birge koşsak, әгәр de bularның bir söz bilen нәрсә аңлатканын әйтсәк, ул булыр иде Аллаһы Тәгалә белән кырган мөнәсәбәт. Ягъни дин, иман, ышану, нәрсәләрдер тыелу, кушканны үтәү, тыйганнан тыелу, булар бөтенесе дә Аллаһы Тәгалә белән безнең кырган мөнәсәбәтебез. Димәк, кеше һәм Аллаһы Тәгалә билгеле бер мөнәсәбәт белән яшәргә тиеш. Әгәр дә инде ул кеше шанучан үзен динле дип атаса. Атеист икән, атеист әйтә, минем Аллаһы Тәгалә белән бернинди мөнәсәбәтемдә юк ди. Дөресен генә әйткәндә, аның мөнәсәбәте юк. Әмма Аллаһы Тәгалә ул кеше белән мөнәсәбәт кыра, ничек итеп? Аңа гомер биргән, аңа ризык бирә, тормышын карап килеп тора. Ә кеше буның өчен рәхмәт әйтергә теләми. Менә ул, димәк, кеше ягыннан җавап юк, мөнәсәбәт юк дибез. Димәк, дини кеше Аллаһы Тәгаләнең чакыруына, я булмаса аның кешегә таба ымтылуына җавап биргән кеше, дини кеше. Дин кирәкме, юкмы? Әлбәттә, кайберәүләр фәлсәфи яктан уйланалар моның турында. Берәүләр әйтә, менә дин белән яшәмәсәң дә була, Аллаһка ышансаң җиткән ди. Берәүләр әйтәләр, минем үземнең тормыш принципларым бар, тәртипле булыр өчен, яхшы яшәр өчен дин кирәк түгел ди. Әмма шулай да динебезнең әһәмияте тормышта бик зур. Һәм атеизм белән генә, динсез генә, Алланы белмичә, ышанмыйча гына тормышта яшәп бетеп булмый. Шуңа күрә авыр чакларыбызда без гел Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез. Аллаһы Тәгалә белән бер дә мөнәсәбәтен югалтмаган кеше бу тақва кеше була. Моны инде тақва дигән сүзне без берничә тәрҗемә итмибез, татар телендә ул шулай. Тақва. Урысча богобоязненный дип аңлаталар. Кай вакытта тақва дигән кешене шулай ук аңлатырга телиләр Аллаһы Тәгаләдән курыккан кеше дип. Аллаһы Тәгаләдән куркырга була. Мәсәлән, куркырга була президенттан. Куркасыңмы? Куркасың. Чөнки ул сине төрмәгә утыртырга мөмкин. Берәр инде указ чыгарып. Милициядан куркасыңмы? Куркасың. Ул да сине кулга алырга мөмкин. Син бит законнарны белеп тә бетермисең. Нәрсә язса, шуңа кул куясың. Әмма милициядан курыксаң да, президенттан курыксаң да, син аларның кушканнары белән генә яшисеңме? Закон бозмыйча. Юк. Алар күрмәгәндә бозсаң ярый дип уйлыйсың. Шулай бит. Үз генә. Менә шуңа күрә кеше Аллаһы Тәгаләгә дә шулай карый. Әгәр дә сорасаң, Алладан куркасыңмы дисәң, куркам ди. Ләкин син Аллаһы Тәгалә кушканны үтәп бетерәсеңме соң? Юк. Кай вакытта дуңгыз да ашыйсың, хәмер дә эчәсең, гайбәт тә сөйлисең, урлауга да керәсең, зина да кыласың. Әмма Алладан куркасың. Менә шуңа күрә бу кешеләрне Алладан курыксалар да тақва дип әйтеп булмый. Шуңа күрә тақва дигән сүзнең тәрҗемәсе бу Алладан курку гына түгел. Тақва дигән сүзнең тәрҗемәсе, турыдан-туры тәрҗемәсе, бу саклану. Мәсәлән, шундый бер хадис бар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Иттақуннара валау бишиққи тамратин." Үзегезне тәмуктан саклагыз, хөрмәнең яртысы белән генә булса да ди. Ягъни хөрмәнең яртысының гына булса да садака итеп биреп ди. Менә бу хадис тақвалыкның чын мәгънәсен безгә ачып сала. Димәк, тақва дигән сүз бу уттан сакланган ди кеше. Аллаһы Тәгаләнең газабыннан, ачуыннан сакланган кеше. Һәм сакланып нишли ул? Аллаһы Тәгаләнең кушканын үти. Тыйганыннан тыела. Хөрмәнең яртысын гына булса да садака итеп бирегез дигәч, димәк ул кушканны үтәүче кеше. Һәм тыйганнан тыелучы кеше. Утка эләкмәс өчен үзеңне саклау. Менә бу тақвалык була. Шуңа күрә тақва кеше нишли? Ул гынах кылмый. Үзен саклый гынахтан,
Аллаһы Тәгаләнең ачуыннан, газабыннан. Шушы Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен югалтудан куркып, ул кеше изге гамәл кыла. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына омтыла. Даими шушы тормыш белән яшәгән кеше ул тақва кеше була, мөхтәрәм кардәшләр. Менә бу кешене без чын дәрәҗәсендә Алладан курка дип әйтә алабыз. Тақва дигән, тақвалык дигән сүзнең һәм тақва дигән сүзнең чын мәгънәсенә ирешкән кеше була бу. Тақвалык нәрсә бирә соң? Аллаһы Тәгалә тақва кешене ярдәмсез калдырмый. Мәсәлән, Коръәни Кәримдә әйтелә, Аллаһы Тәгалә тақва кешеләр белән һәм изгелек кылган кешеләр белән ди. Мухсинун. Димәк, Аллаһы Тәгалә һәр даим синең белән була. Аллаһы Тәгалә тақва булган кешегә ярдәм итә. Мәсәлән, Коръәни Кәримдә әйтелә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Ва ма яттақиллаһа ядж'ал лаху махраҗа ва ярзуқху мин хайсу ла яхтасиб." Әгәр дә кеше Аллаһы Тәгаләдән курыкса, ягъни тақва булса, Аллаһы Тәгалә аңа чыгу юлын бирер һәм ул көтмәгән, өмет итмәгән җирдән аны ризыкландырыр ди. Димәк, Аллаһы Тәгалә һәр проблемадан чыгу юлын бирәчәк, Алладан куркып эш итсәң. Сиңа беркем зыян китерә алмаячак. Бу бит иминлек дигән сүз. Без моңа тынычлыкка, иминлеккә гомер буе омтылабыз. Һәм без борчылабыз ризыгыбыз өчен. Иртәгә ашарга булырмы, акча җитәрме дип. Тақва булсаң, Аллаһы Тәгалә кушкан белән яшәсәң, синең ризыгың була ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә безгә вәгъдә итә, тақва булсагыз, сезгә зыян китерә алмаслар, сезгә каршы мәкер кылган кешеләрнең мәкерләре сезгә зыян китермәс ди. Димәк, Аллаһы Тәгалә безне тагын шушы яманнарның яманлыгыннан да саклап тора икән. Нәрсә эшләргә кирәк? Монда әллә нинди теге сигнализациялар куерга, кемнәр беләндер шулай бит дуслык эзләргә, я булмаса әллә нинди планнар кырырга кирәк түгел. Дөрес яшәргә кирәк. Аллаһы Тәгаләне үзеңнең саклаучың, яклаучың итеп алырга кирәк. Аның ризалыгына омтылырга, ул тыйганнардан тыелырга һәм Аллаһы Тәгалә синең тормышыңны үзенең яклавы астына, кайгыртуы астына ала. Һәм син инде шушы тормышыңны җиңеллек белән яшисең. Менә нәрсә бирә безгә тақвалык, мөхтәрәм кардәшләр, һәм тақвалыкны дөрес итеп аңлап, шушы дөрес тақва булып яшәү. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.